Татарлар гына түгел, үз тарихын, мәдәниятен хөрмәт иткән һәр халык киләчәк буыннарга мирас калдыру турында уйлана. Казан Федераль университетының Лобачевский исемен йөрткән музей бүлмәләрендә шушы көннәрдә күрше дусларыбыз Мордовиядан килгән күргәзмә урнашкан. Мирасның яңа туқымасы күргәзмәсендә Мордва дизайн осталары борынгы милләт нигезендә заманча кием үрнәкләрен тәкъдим итә. Һәм шуны да әйтергә кирәк, бу мәсьәләне алар уңышлы гына башкарып чыга. Это создание модной одежды для условно такой повседневной носки, которую... Көндәлек киеп йөрү өчен модалы коллекция иҗат итү турында уйландык. Мордва халыкларына хас булган чигү үрнәкләрен кулланып, аларны нигез итеп алып, заманча кием үрнәкләрен булдырдык. Һәр бизәкнең, милли киемнең үз тарихы бар. Ә ул тарихны сакларга кирәк дип, аз сызыклап әйтәсе килә. Безнең проект һәм күргәзмәбез нәкъ шуларны максат итеп куйды да инде. Күргәзмә Мордовияның Степан Эрзи исемендәге сәнгать музее хезмәткәрләре республиканың рәссам һәм дизайнерлар берлеге белән гамәлгә ашырыла. Мордовияның баш каласы Саранск шәһәрендә уңышлы гына узган күргәзмәне оештыручылар күчмә итеп дәвам итәргә булган. Экспозиция үз иченә 150 нөсхә сыйдырган. Ике зур өске кием коллекциясе, сәйләннән башкарылган бизәнү әйберләре, төрле йоннан башкарылган әйберләр, яулыклар. Борынгы Мордва бизәкләре хәтта замана шоперлары һәм спорт киемнәрендә дә чагылыш тапкан. С этническим колоритом, а точнее, если быть, то с уже цифровой вышивкой. Биредә этник колоритлы замана киемнәрен тәкъдим итәбез. Дөресрәге цифрлаштырылган чигү үрнәкләре белән башкарылганнары. Әлеге коллекция нигезендә мокша кул осталары чиккән бизәкләрне тукмага цифрлы печать аша күчердек. Гаять зур эш башкарырга туры килде. Башкалабыз Саранскта узган күргәзмәгә 1 ел дәвамында әзерләндек. Эшебезнең нәтиҗәсен Казан тамашачысына күрсәтә алуыбызга да куанабыз. Күргәзмә Казан Федераль университетының этнография һәм археология музеенда сакланучы Мордва халкының мирасы белән тулыландырыла. Биредә милли чигү үрнәкләре, бизәнү, тарихи фотолар урын ала. Проводили ученые Казанского университета, а также члены общества археологии, истории и этнографии. Узган гасырларда Казан университеты галимнәре, тарих һәм археология берләшмә әгъзалары җыйган үрнәкләр биредә урын алган. Россия империясендә яшәүче халыклар белән кызыксынганнар. Бигрәк тә көнчыгыш халкы белән. Бу экспонатлар мирас итеп кенә калмый. Казан университеты студентлары өчен бәйләп бетергесез өйрәнү чыганаклары булып тора. Университет музейлары галимнәр белән бергә югары квалификацияле белгечләр әзерләү турында уйлана. Мордва телендәге «тюз» сүзе татар телендәге «төс» белән туры килә түгелме соң? Күп милләтле Татарстанда рус һәм татар милләте белән Мордва халкы төп халыкларның берсе булып тора. Конечно же, отрадно, что в нашей республике сотрудничество между регионами всегда хорошо сплоченно работает. Төбәк-ара багланышларның булуы сөендерә. Соңгы халык санын алу Татарстанда 13 меңгә якын Мордва яшәвен күрсәтте. Мордва ике суб этноска бүленә: Мордва һәм Мокша. Шулай ук Татарстанда гына Мордва каратайлар яши. Алар Мордва милли киемен кия, Мордва аш-суын пешерә, татарча сөйләшә. Тагын бер үзенчәлек аларның монда хәзерге вакытта автономиялары бик актив эшләп килә. Һәм әле тагын шусы гына алар монда бик матур бәйрәмнәр үткәрәләр. Аларның үзләренең ансамбльләре бар, үзләренең милли киемнәре белән аларда чыгышлар ясыйлар. Барлык зур республика күләмендәге чараларда алар бик актив катнашалар. Һәм менә бүгенге күргәзмәдә нәкъ шуның бер дәвамы булып тора. Мондагы коллекция шуша җирле музейдан һәм дә инде шуның белән бергә Сарансктан алып килгән костюмнар белән күрсәтелгән. Һәм монда костюмнарның яңача вариациясы, ягъни яңа күзаллау белән шулай итеп күрсәтелгән менә мондагы костюмнар ул бит һәрбер милләтнең үзенчәлеге костюмнар белән дә билгеләнә.
һәм дә аның нинди халәттә булуы, һәм дә аның ничек итеп халыкка барып җитә алуы, алар шулай ук бик үзенчәлекле, чөнки һәрбер билге, менә шушы һәрбер киемдәге алар бит билгеле бер философик мәгънәгә ия. Ул да бит юктан гына түгел. Димәк, инде бу гасырлар дәвамында дәвам итеп килгән әйбер һәм хәзерге этапта аны яңача шушы булган традицияларны куллана алу, менә без аларны хәзерге коллекцияда шулай итеп күрдек, ул бик зур әйбер, чөнки бу тарихка кайту дигән сүз. Бу үзеңнең мәдәниятыңа кайту дигән сүз. Бу үзеңнең борынгыңга һәм дә үзеңнең булган тарихыңны яңадан хәзерге буынга җиткерү дигән сүз. Мордовия музейларына сакланучы милли кием җыентыклары нигезендә Мордва халкы костюмына яңа сулыш өрелә. Спрос очень большой, и все просят... Кызыксыну гаять зур. Коллекциядагы булган жилет, итәк, күлмәк дисеңме, тектерергә тырышалар. Гадәти кием белән милли үрнәкләрне оста итеп аралаштырып була. Шуның мисалы булып, өстендәге үземнең коллекциядан жилет. Тулаем алганда, күргәзмәдәге булган һәр киемне көндәлек киеп.